TMTV. Нихаят, урамда кышның соңгы көннәре. Бик тиздән калын курткаларны салып, матур күлмәкләр кия башлаячакбыз. Кулай бәягә кыска итәкләр, сыйфатлы киемнәр минем Чистай урамы 79-нчы йортта урнашкан Дива шоурумында. Килегез, үкенмәссез. Бергәләшеп язны көткән арада татар шоу-бизнесының соңгы яңалыклары белән танышып алыйк. Хәерле кич, дуслар! Эфирда шоу без тапшыруы. Аны мин, Динә Валиева, алып барам. Тапшыру башында хөрмәтле ир-егетләрне узып киткән бәйрәм ватанны саклаучылар көне белән котлыйсым килә. Көчле һәм кирәкле булыгыз, егетләр. Сез көчле булганда безгә рәхәт. Бүгенге чыгарылышта Изге Вәли дискотекасында шау-шу куптарган образлар, Элвин Грейның видеоблогы һәм Рөстәм Закировның Instagram профиле турында сөйләшербез. Әле Дамир Зинатуллиннан репортаж да булачак. Закка сузмый башлыйк. Узган атнада иң популяр татар дискотекаларының берсе Изге Вәли узды. Исеменнән үк аңлашылганча, әлеге дискотека 14 февраль гашыйклар көненә багышланган. Дискотекада татар эстрадасының иң популяр җырчылары катнашты. Алар арасында гадәти булмаган образлары белән аерылып торучылар да бар иде. Шундыйларның берсе эстраданың эпатаж җырчысы исемен яуларга өлгергән Диана Тажетдинова. Диананың образы дискотека өчен махсус ясалган булса да, кайбер тамашачылар аны ошатмады. Интернеттагы бер сәхифәдә җырчының образына карата тискәре фикерләр яздылар. Мин һәр вакыт образларымны чарага карап сайлыйм. Мин бит филармониягә купальник киеп килмәдем. Дискотека яшьләр чарасы. Анда узын күлмәк киеп чыгыш ясарга җыенмыйм. Көчле тәнкыйтьләүгә Лилия Хайруллина да эләкте. Лилия образын дискотеканың тематикасына, ягъни роботлар темасына туры китереп сайлаган. Җырчының сыланып торган киемен һәм кызгылт сары чәчләрен шулай ук күпләр ошатмады. Бер телеграм каналы Лилияны хәтта космоска җибәрергә тәкъдим итте. Гомумән, шуны әйтәсем килә. Безнең өлкәдә, шушы артистлар өлкәсендә инде бар сәхнә образы дигән төшенчә. Бик күп кенә кешеләр аны аңлап бетермиләр һәм инде шуңа күрә белмим нишләп алай халык уйлыйдыр, җырчы хатын-кыз күлмәк кенә киеп чыгарга тиеш дип. Әлбәттә, иҗат бик күп кырлы төшенчә ул, шуңа күрә киемнәр дә, образлар да төрле булырга мөмкин. Әлбәттә инде норма кысаларында санасак, чөнки инде теге бик кыска да киергә ярамый, бик ачык та киергә ярамый бит инде безнең бик тәнкыйть карыйлар кешеләр. Шуңа күрә халык әзрәк уңайрак карасын инде менә шушы образларның күплегенә, сәхнә образларының күплегенә. Һәм үземә килгәндә инде мине күрәсез инде соңгы вакытта мин күбрәк кроссовкалар, чалбарлар киеп чыгам. Күлмәк тә кию әйбәт инде ул, тик һәр җырчы да бер төрле булырга тиеш түгел. Һәр кешенең үз иҗади образы булырга тиеш дип уйлыйм мин. Шушы татар эстрадасында соңгы арада менә шушы образлар, җырлау стильләре, музыка стильләре ничектер буталып бетте. Халык аңларга тиеш бар, мәсәлән, халык җырлары, бар халыкчан стильдә булган җырлар, бар менә яшьләр эстрадасы. Без дә яшьләр, яшь кешеләр тыңласын өчен ниндидер яңалык кертергә тиешбез дип уйлыйм мин. Чөнки һәр кешенең дә, мәсәлән, халык җырын гына тыңлап утырасы килми, яшьләрчә дә тыңлыйсы килә. Теге машинада барганда инде җырлап бергәләп. Шуңа менә минем карашым эстрадага карата шушындый. Усал сүзләр татар радиосы диджее, дискотеканың алып баручысы Назлыгөл Сөнгатовага да эләкте. Кызны шортиге кыска булуда, урамга киенгән кебек киенүдә гаепләделәр. Мин бу комментарийларны үзем кирмәдем, укымадым, иң беренчеләрдән булып миңа коллегаларым килеп әйттеләр. Назлыгөл, карале, синең турында 100-гә якын комментарий килгән дип әйме. Иң кызыгы шунда, миңа Инстаграмда язылучы кешеләр әлеге комментарийларга пародия ясап, миңа видео җибәрделәр. Мин аны күрдем, карадым һәм әле башка кешеләргә дә күрсәттем. Кешеләр бу тамасыннар иде. Уник сәхнәсенә һәм дискотека сәхнәсенә ике образда чыгарга кирәк. Әлбәттә инде дискотекада киенгән киемеңне син зур сәхнәгә чыга алмыйсың. Үткән атнада Элвин Грей Радик Юльякшин үзен блогер дип игълан итте.
Җырчы мондый адымга Ильяс исемле дусты белән бәхәсләшкәннән соң барырга мәҗбүр булган. Элвин үзенең блогында бөтен тормышы белән бүлешеп барачак. Беренчедән бер дус егет мен пари куелды һәм инде мин хәзер атна сайын бер блог чыгарга тиешмен. Һәм инде 1 июльгә кадәр 24 серия блог булырга тиеш. Видеоблогының беренче чыгарылышын интернетта табып була инде. Анда җырчы үзенең блогер булуы, Таиландка сәяхәте, тату ясатуы һәм клип төшерүе турында сөйли. Кыскасы, видеоны үзегез табып карарсыз. Ә без исә блогер Элвинга яңа эшендә уңышлар телибез. Dostlar bilen bir jayılıp oturvanı tura Haller bilip bir söyleşten bayram kibik tuyular Gürlep kaynay şeylerimiz Kungilge şundir rahat Üstele biz türlerinde Tatlıdan tatlı şek Eyde biye Eyde jırlar Birge yakın dostların jayar Eyde biye Eyde jırlar Eyde koşul Sinde şiddet durma Instagram көндән-көн безнең тормышыбызга ныграк керә. Эстрадабызны да ул урап узмый. Мәсәлән, декабрь аенда Instagramга Татарстанның халык артисты Рөстәм Закиров кушылды. Җырчы үз профилендә концертлардан фото һәм видео афиша куя. Профильдән күренгәнчә, Рөстәм Закиров чаңгыда шуарга, кичләрен гармонга кушылып җырлап утырырга ярата. Хәзерге көндә җырчының 2000гә якын язылучысы җыелган. Шунысы кызык, Рөстәм Закировның Инстаграмында бер генә селфи дә юк. Дуслар, Рөстәм абыйны селфи төшерергә өйрәтергә кирәк. Инде шәшәләремдә агарты димә Уйламан икән Картылык турында Олында үзгән Шәшәкеләр кебек Шыйылдыган икән Синең яныңа Картайым әле Әнкәй картайым әле Сине бит безнең Йөрәге шаласа Үтте гомерләрне айгырма әле Безгә әле Гөрләп яшисең Артист тормышы шундый инде ул. Кызык хәлләр булып кына тора. Шушы көннәрдә Гүзәлем һәм Салават Минихановлар да кызык хәлдә калган. Җырлы гаилә концерт буласы көне бутаган һәм буш мәдәният йортына барып кергән. Бу хакта Гүзәлем үзенең Инстаграмында хәбәр итте. Как так? Матурым, бүгін нешенче число? 19-ы. Ну, концерт кайчан булырга тиеш? 20-се. Зато актерның настроениесен күтәрдек, рәхәтләнеп ыржала над нами. Минихановларга игътибарлырак булуларын теләп калабыз. Әле ярый, концерт дип уйлап Мәскәүгә китеп бармагансыз. Бүләк итәм яшьлегемне булган барлык назымны синең белән парлап үтәм кабатланмас язымны сиңа гына багышлыймын юллы җырларымны Сиңа гына бик саклыймын
Язның иң көтүп алынган чарасы ТМТV премияларын тапшыру тантанасы быйыл тагын пирамиданы гөрләтәчәк. Заманча формат, грандиоз шоу, уйланылган образлар, тәсирле тамаша һәм эстраданың каймагы. Әлеге премиягә 100дән артык җырчы дәгъва кыла. Тик аларның нибары 40тан артыгы гына җиңүче исеменә лаек булачак. Быйыл 3нче тапкыр үткәрелүче тантана 3нче биеклек исеме астында уза. Үзегезне татар җыр дөньясының 3нче биеклегендә хис итәсегез килсә, 21 апрель көнне пирамида концертлар залына рәхим итегез. Эстраданың иң-иңнәрен бергә ачыклыйк. Шоу-біз тапшыруының иң күңелле мизгелләренең берсенә килеп җиттек. Сезне яшь башкаручы Гөлнара Габделхаева белән таныштырам. Максатчан, шибәр әлеге туташ Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университетын тәмамлаган. Бүгенге көндә кыз балалар белән эшли. Җырчы үзен бик хисле кеше дип атый. Шуңа күрә җыры да шундыйдыр. Аның башкаруында мәхәббәтле гомерләрдә җырына TMTV Production коллективы төшергән клипның тизерын карарга тәкъдим итә. TMTV Production татар эстрадасын сыйфатлы клиплар белән баетып торучы. Эстраданың күп җырчыларына клиплар төшергән компания сине дә шәп клиплы итә ала. Моның өчен бары тик безгә мөрәҗәгать итәргә генә кирәк. TMTV Production йолдызларга юл безнең белән. Шуның белән шоу-біз тапшыруын тәмамлар вакыт җитте дуслар. Киләсе атнада татар эстрадасы нинди яңалыклар белән шаккаттырыр, барысы да вакыт күрсәтер. Ә әлегә сау булашык. Мин Дина Валиева сезгә хәерле кичләр телим. Киләсе атнада очрашырбыз. Шоурум стильной женской одежды «Дива» ждет вас. Готовые образы и сумочки из Италии по низким ценам. Чистопольская, 79/31. Инстаграм Дива Казан РТ. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр «Мейкап-ателье» – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.